Исәнмесез. Сәлам башкортларга. Батыр Айылы группасының. Без бүген аны караячакбыз. Онытмагыз лайклар турында, онытмагыз язылырга каналга. Идегез. Мен ошо бу жеркада шан анда жилите башлый. Мына бу жер кызык болуп чыккан. Әле бу әйбердә бар әле. Домбрасы да миңа ошады. Теге инструменталы да бик кызык. Миңа ошады монысы. Бәлки әзрәк күбрәк тә ошагандыр. Ошады инде, ошады. Әле бу тематикасы да батыр белән ничек ул телне саклый, ничек ул халыгын саклый. Шулай булырга тиеш тә. Башкортларга сәлам.